исәнмесез. Безнең татар халкы ул матди тормыш белән яшиме, рухият беләнме? Кызыклы сорау һәм бәхәсле сорау. Әйдәгез әле шушы сорауга җавапны контент анализ ярдәмендә тикшереп карыйк. Каршыбызда 3 гәзит, өчесе дә юан гәзит, яки атнага бер чыга торган калын чыгарылышлар. Шәһри Казан газетасының беренче битендә «Сау бул мәктәп, мәктәптәге соңгы кыңгырау». Бу рухи тормышмы? Рухи тормыш инде, әлбәттә, кеше тәрбияләү. Икенче, өченче битләрдә дә Шәһри Казанның рухи тормышка бәйле мәкаләләр. Ә менә 4нче биттә Финляндиядә 3 шешәгә бер пицца. Ишетәсезме? Финляндиядә яңадан шешә җыя башлаганнар. 3 шешә тапшырсаң бер пиццага бәрабәр була икән. Матди тормышсыз да булмый инде, ансы да бар. Һөнәр ашарга сорамый, үзен ашата дип Нармарка авылында кәбестә үстерү турында языла бу мәкаләдә. Җәй хәвефле килмәгәй дип киләчәк турында уйлыйбыз. Монысы матди да тормыш һәм рухи тормышта, чөнки кеше акылы белән киләчәк турында уйлый. Яшь барса да бирешмибез. Бу рухият картлыкка буйсынмау турында сүз бара. 6нчы биттә Татарстанның халык шагыйре Ркаил Зәйдулла. Аның белән әңгәмә фолк халык булудан саклап калырга иде татарны ди. Әлбәттә бу рухият, ул халык турында сөйли, яңа гына халык шагыйре дигән исем алгач, үзенең зур шәхес икәнлеген күрсәтә һәм депутат булырга җыена. Бер тапкыр депутатлыкка чыгып караган, ләкин нәрсәдер туктаткан аны. Ул хәзер үзенең депутат булырга теләген белдерә. Өмете зур булмаса да, барыбер өмет бар һәм башка коллегаларның, башка шагыйрьләрнең дә депутатлыкка үрмәләве турында сөйли. Шул ук битләрнең берсендә Язучылар берлегендә фронтовик язучылар истәлегенә үткәрелгән кичә турында мәкалә басылган. Онда Фатих Кәримнең кызы Лейла ханым Кәримованың рәсеме куелган һәм сугышта катнашкан шагыйрь язучыларның балалары Нури Асланның кызы Бәрҗәт, Абзар Шамовның кызы Әлфия ханым, Мөнир Мазуновның кызы Мөнирә Хәбибуллина, Шәрәф Мәдәрисның кызы Гөлфия ханым катнашканнар. Чыннан да бу рухият тормышыннан аерылырга мөмкин дә түгел, кирәкми дә. Шул газетта Балтачтагы яңа ферма турында, докторлык колбасасы турында реклама бар. Ягъни бер аз барыбер матди тормыш турында да сөйләнә. Ватаным Татарстан, онда да соңгы кыңгырау. Һәм матди тормыш. Кызыклы бу. Иннополиста очкыч җыячаклар. Кечкенә генә очкыч ул, әнә шул ширкәтне ачып җибәрәләр дә, шушы кечкенә очкычны ясап Татарстаннан сатачаклар һәм бу матди тормышка тәэсир итә. Ләкин һаваларда кыш кебек очу ул бераз рухияткә дә карый һәм ниндидер хыялый кешеләр башкара торган эш дип уйларга кирәк. Ватаным Татарстанның 4нче битендә Татарстанның урман хуҗалыгы министры Рауль Әфраим улы Кузюров белән әңгәмә. Урман, бу чыннан да матди тормыш, ул икътисадка да бәйле һәм рухиятка да бәйле, чөнки урман турында күпме җыр бар. Урманда йөрергә яраталар. Урман ул кешеләрнең ниндидер илһам чыганагы булып хезмәт итә. Урман утырту турында да сүзләр, әлбәттә аның чыгымнары да бар, агачлар да үсә. Татар бу урманны утыртырга, үстерергә һәм анда кирип йөрергә дә ярата. Элек Дәүләт Советында һәм Русия Думасында депутат булган Фәндәс Сафиуллин белән әңгәмә. Көйрәп яткан күмер кебек дип әйтә. Бу әңгәмәнең башында шундый сүз очраклы рәвештә әйтелмәгән, чөнки милли мәсьәлә, тел, милләт мәсьәләсе күмер кебек яна. Әлбәттә бу рухиятның иң кайнар мизгелләре. Бер цитат укыйм. Тел мәсьәләсе 100% сәяси мәсьәлә ди Фәндәс Сафиуллин. Кысалар икән, дөньяга җиткер, курыкма. Судка бирсеннәр. Мәктәпләрдә прокурорлар йөри башлагач, бер төркем зыялыларыбыз Русия югары судына шикаят бирергә хат адвокатлар әзерләде ди. Кул куйгызлар дип йөргәннәр, ләкин татар директорлары гаризаларга имза куймаганнар дип әйтә. Рухиятмы бу? Акылмы бу? Һәм бу рухи һәм интеллектуаль эшләрнең әлбәттә милли тормышка гына түгел, матди тормышка да тәэсире бар, чөнки кеше үзенең җанын, иреген югалтса, кулга әйләнсә, әлбәттә аның матди яшәеше дә начарлана. Шул ук ватаным Татарстанда талмамыгы юатың гына, кычыткан турында чыгып кына калмый, Казан дигән тортлар турында
Palma майы зыянлымы дигән язма да бар. Ягъни рухи тормыштан башка матди тормышны да татарлар онытмый, ташламый дигән сүз әйтергә мөмкин. 16-нчы биттә сыер рәсемнәре Аксубай районында яшәгән Шакировлар гаиләсе һәм мал үстерү турында ниһаять шундый жанны кызыктырырлык мәкалә бар. Хакын хакланырмы эшләүче халык? Профсоюзлар эш хакы турында сөйләшә. Бу матди тормыш, аннан аерылып булмый. Тамак ялы дип кенә яшәмибез. Тамак кына түгел, рухият та менә шушы үз хезмәтебезгә һәм аның өчен бирелә торган акчаларга бәйле. Калганнары ветеран ханым турында 80 яшьлегенә багышланган язма, җырчы Рузил Гатин белән әңгәмә. Ул атала аяктан ассалар да җырлыйм. Шуннан да бер спектакльдә ул җырлый аяктан бауга тагып күтәргәч сәхнә өстендә. Бу рухи тормыш әлбәттә. Һәм жанның, тәннең ничек итеп үзенең милләткә, тормышка бәйлелеген күрсәтә торган әйбер. Мәдәни җомга әлбәттә бу рухият газетасы. Әлбәттә монда бар. Карасаң, менә шушы рухият, акыл һәм сихен, илһамият, мәдәният кешенең иреген һәм үзенең йөзен дә билгели. Сүз бара гаделсез салым турында. Әхәт Сафиның мәкаләсе салым. Бу матди тормыш. Салымны күпме алалар, күпме җыялар, кая китә ул? Моны да белмичә булмый. Мәдәни җомгада бу турыда да сөйләр. Калганнары әлбәттә милләт турында. Татар ата-аналарының конференция үткән иде. Ниһаять шул турында язма да һәм анда кабул ителгән мөрәҗәгатьләр дә бар. Баш исем кызык. Милләт өмете тәрбиядә генә түгел дип әйтелә. Мин бик кызыксындым, чөнки бу дөрес сүз түгел. Милләт өмете тәрбиядә һәм бу конференциядә нәкъ шул турыда сүз барды. Ни өчен алай дип язганнар икән? Очраклы түгелдер мөгаен. Укырга туры килә. Калып үзәгендә җыр лабораториясе, рухият, иҗат, ярата инде безнең халык шушы иҗат әйберләрен. Милләтнең асыл улы Рифкат Курмашев, аның юбилее булган, ул милли хәрәкәттә күргән, катнаша торган шәхес. Мөхәммәд Мирзаның Хабиб Җамал поэмасы әлбәттә рухият, контент анализ ахырга җитеп кала. Башкортстанның Ушал районындагы Ахун авылы турында кушбит рәсемнәр белән куелган рухият, чөнки бу тарих хәтере һәм яшәгән кешеләрнең урыннары. Хан кызы дигән өзек, Дамир Исхаковның Керәшеннәр дигән очерке һәм җырчы Рафаэль Ильясовка багышланган кушбит һәм Мирфатих Зәкиевның татар халкы турында язмасы. Халкыбыз татар түгел, кусан, кушан дип әйтә. Бәхәсле мәсьәлә әлбәттә, күптән бәхәсләшәләр. Ләкин Мирфатих абый шулай кусан дип әйтә, димәк аның дәлилләрен тыңларга кирәк. Китапта милләт тарихы Булат Сөләйманов турында китап чыккан икән. Заман җилгәрәсе орлыклар дигән Сәлия Әхмәтҗанованың язмасы. Булар барысы да иҗат белән бәйле һәм һәр чәчәкнең үз исе, үзегез күз алдына китерегез. Сәяси, милли, мәгариф һәм дини оешмаларның, милли хәрәкәт вәкилләренең максатлары бер үк милләткә, үз халкына хезмәт итә. Безнең халык гәзит кулына алса, бәлки олыгаеп киткәннәрдер, бәлки хәзерге заманда мондый киләчәктә бәлки бөтенләй булмас да, кем белә, үзегез карагыз, ләкин шушы гәзитнең 3 юан санында рухиятка бәйлегән язмалар күбрәк, ләкин матди тормышны да онытып җиткермибез. Хәзергә саулыгыз.